Алайса, мин иң баштан сөйлей башлыйм. Гайсәне очраткан көннеме? Юк, Гайса турындагы кыйссаны аңлар өчен иң баштан сөйләргә кирәк. Изге язмада булай диелә. Иң әүвәл Аллаһы җирне, барча үсемлекләрне, хайваннарны, кошларны һәм балыкларны яраткан. Туфрактан ул беренче Адәм баласын бар кылган. Һәм аңа җан өргән. Һәм аны Адәм дип атаган. Туфрактан ул Адәм баласын бар кылган. Аңа җан өргән. Һәм Адәмнең бер кабыргасыннан хатын-кызны, Хаваны бар кылган. Һәм аны яратсын һәм якласын өчен Адәмнең бер кабыргасыннан иптәшен, хатын-кызны, Хаваны бар кылган. Башы яки аягыннан бар кылмаган. Юкса Хава ире белән идарә итәр яки таптар иде. Ират вә хатын-кыз белән аралашып яшәр өчен мәхәббәт Алласы аларны үзенә охшатып яраткан. Җир йөзендәге тереклек ияләрен аларга буйсындырган. Адәм белән Хава Аллаһы хузурында Гадән бакчасында яшәгәннәр. Шул бакчада Аллаһы алар белән сөйләшкән, аралашкан. Анда газап та, зулым да, үлем дә булмаган. Аллаһы әйтте: Адәм, барча җимешләрне ашарга ярый, тик яхшылыкны һәм яманлыкны таныта торган белем агачыннан ашамагыз, юкса үләрсез диде.